Рәхмәт сезгә, почтальон апа. Мусадан хат. Кадерле Әминә, Казаннан актык тапкыр китүем минем тормышымда соңгы елларда булган иң авыр көннәрнең берсе иде. Ул көнне мин һич тә оныта алмыйм. Шуңа күрә сиңа бу турыда язып җибәрергә булдым. Мин синнән аерылып 2 мәртәбә фронтка киттем. Әмма соңгы китүем элеккеләренә караганда 100 тапкыр авыррак булды. Нигә шулай булгандыр? Аңлата алмыйм. Чулпан турында уйлаганда минем бәгырем өзгәләнә. Мин үлемнән курыкмыйм. Бу буш сүз түгел. Без үлемгә җирәнеп карыйбыз дип әйтәбез икән. Бу чыннан да шулай бит. Әгәр дә мин исән чакта нинди дә булса әһәмиятле, үлми торган эш эшләп калдыра алсам, моның белән мин икенче кабат яшәргә, үлгәннән соң да яшәргә хокук алам. Дөньяда шундый итеп яшәргә кирәк, үлгәннән соң да үлмәслек булсын. Яшәүнең бөтен максаты шунда түгелмени? Шуннан инде булай уйлый башлыйм. Әгәр дә мин ватан өчен сугышта батырлык эшләп һәлак булам икән, бу үлемне һич начар дип әйтеп булмаячак. Ник дисәң, кайчан да булса табигать законнары нигезендә минем гомерем бетәргә, минем тормыш чибем өзелергә тиеш бит. Әгәр дә сугышта үтермиләр икән, түшәктә ятып үләрмен. Дөрес, ул чагында мин яшь булмам, картаеп үләрмен. Ләкин ул көн килеп җиткәнчегә кадәр булган 30-40 ел эчендә мин бик күп кенә яхшы әйберләр тудыра алырмын. Җәмгыятькә байтак кына файдам тияр. Бу билгеле дөрес нәрсә. Күбрәк яшәү, күбрәк эшләү ул. Җәмгыятькә күбрәк файда китерү. Шуңа күрә дә без үлемгә җирәнеп карыйбыз дип әйтәбез икән. Бу безнең яшисебез килми. Безгә һәммәсе барыбер дигән сүз түгел. Һич алай түгел. Без тормышны бик яратабыз. Яшәргә телибез. Әм шуңа да үлемгә җирәнеп карыйбыз. Әгәр дә синең үлемең кирәк икән ватан өчен сугышта, һәм ватан өчен үзең теләп кабул иткән буданлы үлем картлык көннәренә кадәр булган 30-40 ел тыныч хезмәттә үткәрелгән гомереңне каплый ала икән, мин иртә һәлак булдым дип кайгырырга һичбер сәбәп юк. Минем җаным барлык кайгыларга, барлык газапларга һәм җәзаларга түзә алачак. Әмма Чулпанымны 8 январда соңгы тапкыр күрдем дигән уй белән мин һич ничек килешә алмыйм. Күңелем бөтен көче белән моңа каршы күтәрелә. Чулпанымны мин шул кадәр көчле яратам. Бу ярату бөтен үлемнәрдән көчлерәк. Хуш сөеклем, җиңүгә кадәр.